Күрсәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Иптәшем дә, малайым да килеп, үзләре төшеп тәрәзәдән капчыкларга җыеп, берничә тапкыр җыштырдылар. Чисталык өчен кем җавап бирә? 11:32 йортында яшәүчеләр подъезд түбәсенә җыелган чүпчәрдән арынырга телин. Яңгыр вакытында күләвекләр урамда гына түгел, фатирларда да барлыкка килә. ГЭС бистәсенең 1/4 йортында яшәүчеләрнең проблемасы шишелерме? Чаллыда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил белән очрашу уздырылды. Шәһәрдәшләрне нинди сораулар борчый, хәбәрчебез белде. Аунап яткан тәмәке төпчекләре, шешәләр. Мондый күренешне 11:32 йортында яшәүчеләр үз тәрәзәләреннән көн саен күзәтә. Чүпчәр подъезд түбәсенә җыела, халык 2 өлешкә бүленгән. Берсе чисталык өчен идарә итү компаниясе җавап бирә, димәк алар җыштырырга тиеш дип исәпли, икенчеләре исә фатир хуҗалары үзләре гаепле дип саный. Дөрестлек кем ягында, конфликтны ничек хәл итәргә, фикерләрне Лилия Гатина тыңлады. Җыештыруның файдасы юк, ди 11:32 йорты яшәүчесе Рәйхана Шаймарданова. Күп кенә чалалар чисталык турында да, куркынычсызлык турында да уйламый. Балконда тәмәке тартып төпчекне тәрәзәдән генә ыргытучылар да шактый, ди хатын-кыз. Аның тәрәзәләреннән подъезд кызылёгы бик яхшы күренә. Менә бу хикмәт көн саен безнең күз алдында. Онда үстке катта яшәүчеләрнең дә гаебе бик зурдыр дип уйлыйм инде. Килеп җыштырган кеше күренми. Моннан иптәшем дә, малайым да килеп, үзләре төшеп тәрәзәдән капчыкларга җыеп, берничә тапкыр җыштырдылар. Менә хәзер Шәһәрдәшләр үз куркынычсызлыгы өчен борчыла, сүндерелмәгән тәмәке төпчеге янгын чыгуга сәбәп булырга мөмкин. Балконда тарту бөтенләй дөрес түгел. Беренчедән күрше тирәдәге квартираларга искерә, икенчедән тәмәке төпчеген һәрвакыт җиргә ташлыйлар. Ул тарткан кешенең балкон төбендә җирдә һәрвакыт төпчек була. Үз фатирыңның балконында тәмәке тарту тыелмый, ди кайбер яшәүчеләр, әмма бу төпчекне тәрәзәдән ыргытырга да ярый дигән сүз түгел дип каршы чыга башка берәүләр. Идарә итү компаниясында исә подъезд түбәсен даими җыештырабыз дип аңлаттылар. Хезмәт күрсәтүче оешма вәкилләре шәһәрдәшләрне үз тәрәзәләреннән чүп ташламаска өнди. В правилах благоустройства города указано, мы обязаны очищать указанные территории, то есть состав общего имущества, так как языки являются составом общего имущества, но периодичности не указано. По мере накопления мусора. Балконда тәмәке тарткан өчен штраф янарга мөмкин дип искәртә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. 2019 елның 1 октябрьннән яңа үзгәреш үз көченә керде. За это имеется административный штраф в отношении гражданина до 4000 рублей. Если в случае пожара обнаруживается, что гражданин, куривший, бросил бычок и он попал на нижний этаж и произошел пожар по его вине, привлекается к административной ответственности. Ташланган төпчек аркасында янгын чыккан очракта зыянны түләттерү максатыннан күршеңне судка бирергә мөмкин. Барлык саклану чараларын күргән очракта балконда тәмәке тарту тыелмый, дип искәртте гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Стенадагы абыйлар куба түшәмнән су ага. ГЭС бистәсенең 1/4 йортында яшәүчеләр безнең редакциягә шундый проблема белән мөрәҗәгать итте. Әйтүләренчә, бу бердән-бер очрак түгел. Әлеге хәл язын кар эргәндә дә, яңгыр яуган саен да кабатлана. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Яңгыр вакытында күләвекләр урамда гына түгел, фатирларда да барлыкка диләр йортта яшәүчеләр. Идарә итү компаниясенә берничә тапкыр мөрәҗәгать итү бернинди нәтиҗәдә бирми. Чалалар сүзләренә караганда, иске түбәне бер тапкырда алыштырмаганнар. Түбәдән берничә ел дәвамында су ага. 4нче каттагы фатирларның берсендә пенсионерлар яши. Алар кухняда ремонт ясарга ниятләсә дә, акчалары җилгә учар дип куркалар. Проблема это уже идет 3 года. Они приходят, да, сделаем, отремонтируем, присылают, там на крышу попрыгают, на чердаке походят, уходит, оно продолжает течь. Түбәне күптән түгел генә ремонтлаганнар, әмма бер нәрсә дә үзгәрмәгән диләр шәһәрдәшләр. Күп кенә кешеләр зыянны каплау өчен идарә итү компаниясе белән судлашалар. Компенсацияны түлиләр, әмма профилактика чаралары күренми. Һәр яңгыр яуган саен су баса ди яшәүчеләр. Түбәне тикшерер өчен комиссия коры һава шартларында килә. Никаких мер не принимают. Крышу поменяли, а толку-то крыша? Она там как сито. Они старый шифер перевернули другой стороной и сделали. Идарә итү компаниясында яшәүчеләрнең шикаятьләрен игътибарсыз калдырмыйбыз дип аңлаттылар. Түбәне өлешчә төзекләндерделәр.
Очень многие кровли достаточно долгое время капитально не ремонтировались, и у нас есть определенные рабочие трудности в те моменты, когда идет массовое выпадение осадков. Но мы в любом случае ни одну заявку без внимания не оставляем, и как только появляется возможность, мы выходим на них. Для нас заявки по подтоплению с кровли являются приоритетными. Йортның дүрттен бер өлешен капиталь ремонтлау 2020 елга планлаштырылган дип аңлаттылар безнең төшерү төркеменә. Шул вакытта түбәне дә алыштырачаклар. Лилия Гайсина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Татарстан Республикасында бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина шәһәрдәшләребезне кабул итте. Белгечләр эшлекле визит белән Чаллыга дүшәмбе көнне килде. Халык белән очрашуга кадәр Гүзәл Удачина җитәкчелегендәге төркем балалар учреждениеләрен, опека һәм попечительлек органнары материалларын тикшерделәр. Шәһәрдәшләр очрашуга нинди сораулар белән килгән, теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Евгения Захарова 5 яшькә кадәр гражданлык никахы белән яшәгән иренең кызын тәрбияләгән. Ире ташлап киткәннән соң бала хатын кыз белән кала. 2016 елда мәктәпкә укырга керер вакыт җиткәч, Евгения опеканы үзенә рәсмиләштерергә карар кыла. Кызның әтисе дә риза була, тик баланың пенсиясын үзенә алмакчы. Хатын-кыз сүзләренә караганда, Ират бала тәрбияләүдә катнашмый. 2019 елның 25 февралендә опекунлык вакыты тәмамлана. Евгениягә кабат баланың әтисенә мөрәҗәгать итәргә туры килә. Отец не давал конкретики никакой, и 2 марта просто приехала бабушка по линии отца и сказала: ты должна сказать ребенку, что ты никто, пусть она тебя забудет, мы ее забираем, она будет жить у бабушки. Евгения Захарова күп инстанцияләргә мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗә юк дип раслый. Бүгенге кабул итү барышында белгечләр кызның әтисен балага карата хукукларын шикләү турындагы дәгъва буенча апелляцияны югары судка юнәлтүгә ярдәм күрсәтергә вәгъдә итте. Бу каралган проблемаларның берсе генә шәһәрдәшләр алимент түләме, опекунлык, улыкка алу һәм башка темалар буенча сораулар бирде. Вопросы совершенно разные. И, конечно, какие-то, я думаю, что мы решение найдем уже сегодня, до конца дня. И мы на связи с нашими заявителями сегодня, которые к нам обратились. Есть вопросы, которые требуют дополнительного изучения, принятия мер реагирования где-то со стороны прокуратуры Республики Татарстан. Барлык мәсьәләләрдә хәл ителә дип нәтиҗә ясады бала хукуклары буенча вәкаләте вәкиле. Мондый очрашулар алга таба да булачак. Шәһәрдәшләр өчен бу республика дәрәҗәсендәге белгечләргә турыдан-туры мөрәҗәгать итү, аларга сорау бирү һәм тиз арада җавап алу мөмкинлеге. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләребезнең умарта Шепигановлардан югары сыйфатлы балны кабат сатып алу мөмкинлеге бар. Татлы продукт Волгоград, Ростов, Әстерхан өлкәләрендә, Краснодар төбәгендә һәм Башкортстанда җыелган. Ярминкә бу атна ахырына кадәр КАМАЗ мәдәният сараенда эшләячәк. Бу юлы умарта Шепигановлар 20дән артык табигый бал төрләре алып килгән. Аларның һәр кайсы кабатланмас тәмгә ия. Чәчәк һәм кыргый бал кортлары балы шәһәрдәшләр арасында аеруча популяр. Ул чыннан да табигый. Бал кортлары аны кеше катнашыннан башка җыя. У чернинц пользуется спросом это мед липовый, мед гречишный, высокогорный, каштановый и мед диких пчел. Этот мед не качается, как все, а отжимается. В него попадает пыльца, перга, маточное молочко. Считается самым элитным сортом медом и самым зрелым. Собирается он 1 раз в сезон. Тәкъдим ителгән ассортимент бал яратучыларның берсендә битараф калдырмаячак. Сатып алыр алдыннан һәркемгә табигый продуктны татып карарга тәкъдим итәләр. Шәһәрдәшләрнең күбесе бал ярминкәсенә беренче тапкыр гына килми. Менә былтыр алганым кискене, кыш көне 3 банк алдым. Менә хәзер килдем тагын. Бу чәчәк балы бик тәмле бал. Шуның хәтле тәмле бал. Мужик ашый, мен саклыйм здоровьесен. Малайга алдык еще дополнительно. Малай менә әле телефоннан звонить итте, аңар мед. Купите диде инде. Шәһәрдәшләребезнең балны арзан бәядән сатып алу мөмкинлеге бар. 3 литр чәчәк балы 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Умарта Шепигановлар көн саен КАМАЗ мәдәният сараенда иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә 27 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Фестиваль молодого меда «Пасека Пигановых» с 21 по 27 октября в ДК КАМАЗа, город Набережные Челны. При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок.